Кәҗә бәтие Миңлеғаязларның утын лапасындағы жылы почмакта яши башлады. Инде урынлы-урынсызга качам дип куркытмаса да, барыбер кулга ияләшергә ашыкмады. Ишек алдына чыгаруга дөньясын онтып чабулап йөри дә, аннан нишләргә белми бераз тик басып тора. Һәм әллә кай арада гына бер карарга килеп, теге вакыттагы тәвәккәллеге белән сөяп куелган кулгаларга таянып, бер сикерүдә лапас түбәсенә менеп җитә. Иеләнгән урынына кыекның нәкъ очына ук барып баса. Күкрәкләрен киерә төшеп, башын турайта һәм күңелле булганчы урманга табан карап тора. Белсәң иде, кая карый, нәрсә көтә, кемне юксына һәм кемне эзли икән ул шулай. Хуҗа абзыйларның барча кош-корт ишек алдында. Сыердыр, сарыктыр, каздыр, үрдәктер, тавыктыр дигәндәй, баш өстендәге якты кояшка куанып, мәш килеп уйнаклап йөри. Аларның әле Микәйдән тыш тагын 2 дәү кәҗәләре дә бар. Шуларның берсе лапас капкасына терәлеп аркасын кашып тора. Икенчесе янәшәдә генә сагыш чәйнәгәндәй сакалын селкетә. Микәй бер ялгызы ишек алдының уртасында басып тора. Шунда аркаларын кашып алгач, теге 2 кәҗә җәт-җәт атлап Микәй янына килделәр. Озын йоннары аннан-моннан тузган, асылынган, дәү мөгезле, капкорсаклы бу кәҗәләр каршында Микәй әллә каян аерылып тора. Аны бу ишек алдына очраклы рәвештә генә төшеп кунган бер зифа кош диярсең. Бүтән гәүдәсе күгәрчен канатыдай йылыт-йылыт килеп, әллә каян күзләрне камаштырып тора. Түгәрәкләнеп килгән җинак гәүдә, үзенә килешеп торган туры аяклар, төс һәм озын муен, текә маңай, һәммәсе зифалык һәм гайрәт турында сөйли. Теге 2 кәҗә дә шул зифалыкка соклана иде булса кирәк. Ләкин һәр соклану хөрмәт һәм ихтирамга нигез булып тормый. Соклану көнләштерә, эчне пешереп куя торган була вакыт-вакыт. Әлеге кәҗәләр дә килә-килешкә борыннарын суза төшеп, гаеп эзләп тикшергәндәй, кәҗә бәтиен бер кат әйләнеп чыктылар. Микәйнең исе аларга исе китмәде. Әйтерсең дә алар аның өчен бөтенләй юк иде. Колагын да кыймылдатмый, тик басып торуында булды. Дәү кәҗәләрнең берсенә шул ошамады бугай. Микәйнең каршына ук килеп туктады да, мөгез очлары белән аның муен төбенә төртеп куйды. Кәҗә бәтие башын борды, әмма 4 аягының берсен кымшатмады. Дәү кәҗә аның тирәсендә тагын бер тапкыр әйләнеп чыккач, яна Микәйнең каршысына ук килеп басты. Артка аякларын җәебрәк куйды, сүзәргә җыенуын белгертеп, урак сыман кәкрәеп килгән мөгезләрен гайрәтләнеп алга сузды. Микәй аның сайын кымшанмады. Маңгырчы ничек торган булса, шул хәлендә кала бирде. Күзләрен йома төшеп, кояш нурларында җылынуын белде. Ул арада дәү кәҗә кинәт кенә бер адым артка чигенде һәм бүтән булган гайрәте, авырлыгы белән аңга китереп тәбәрде. Мондый явызлыкны бөтенләй көтмәгән бәти гармун күреге сыман кысылып куйды. Теге мөртәт җан шак-шык басып, яна сүзү нияте белән килеп маташканда, кәҗә бәтие кинәт кенә үзгәрде дә китте. Күз ярмәс тизлек белән арт аякларына басты да, сырау билгесе сыман кәкрәеп алга ыргылды. Теге Ристанның муен төбенә китереп тә ямады. Мәтәлчек ата язып, янтайып ук китте урак мөгезле дәү кәҗә дигәнебез. Һәм ипле генә борылды да, алдына артына карамыйча башын болгый-болгый лапас капкасыннан кирип югалды. Микәй исә сикергәли туп-туры тагын ияләнгән урыны түбәгә менеп китте. Монда менгәч, дөнья иркенәеп китә. Кешеләр аркылыга да, торкылыга да кырып бетергән койма киртәләр моннан чүп кенә булып кала. Бүтән әйләнә-тирә аппак. Урамнар гел актан, өй түбәләре, каралты куралар аппак юрган астында.
Шул ак түбәләрдән ара-тирә ап-ак төтен чыгып тора. Ул төтен ак багана булып, ак болытларга барып тоташа. Ак болытларның аръягында да аклык микән? Ап-ак бакчыларның аргы башындагы киртәләр дә ак йомшаклыкка чумган. Ак урамнар буйлап тезелеп киткән баганалар арасын ак бәскә төренгән чыбыклар тоташтырган. Урам читенә өелгән кар көртләреннән ак каеннар үсеп чыккан. Нәни генә тармакларыннан исә аклыкларына сыеша алмыйча мөлдерәгән ап-ак чуклар менә тамам дип торалар. Аклыкта кыйынган ак каенның иң югары ботагына ап-ак түшле, озын ак койрыклы купшы бер кош килеп кунды. Шул ак койрыклы кошныкыдай канатлары булса икән Микәйнең дә. Нишләргә белер иде ул? Ике дә уйлап тормыйча, шушы ак авылның аргы ягыннан башланган чиксез аклыкка таба чыгар да очарый. Күз күреме җитмәс бу аклыкның аргы якларында ап-ак урманнар бардыр. Ак офык читендә ул урман төсмерләнә дә кебек үзе. Ул ак урманнарның да аргы ягында ак юллар бардыр. Шул ак юлларның кайсысы бик еракларда калган ак таулар иленә илтә икән. Аклык тантана иткән менә шул тау һәм кыялар илендә аның әнкәсе, туган энесе торып калды. Бу минутта алар да Микәйнең күз алдына ак булып килделәр. Ак болытлар арасыннан ак нурлар сирпегән әнә шул кояш сыман бит аның әнкәсе. Алар да аны юксынамы, сагынамы икән? Ак урманнар төбәгеннән килгән ак юллардан күзләрен алмый аны көтәләр микән? Кинәт әллә нидән генә аякларына көч, гәүдәсенә дәрт, нәни мөгезләренә гайрәт килә башлавын тойды ул. Бер урында тик кенә басып тора алмыйча, алгы аяклары белән түбәдәге карны тырнарга кереште. Күзләре ычкынланды, иң башларында бар канатлар чыккандай хис итте ул кинәт үзен. Ике уйлап тормый алга, югарыга томырылды Микәй. Әмма иң башларында җилпенергә тиеш булган канатлар хыянат итте. Тыңламады. Ак болытларга күтәреләсе урында тирән көрткә төшеп чумды Микәй. Ләкин кимсенү, өметсезләнү турындагы уй аның мөгез очларына булса да килеп карамады. Ничек итеп көрттән чыгуын һәм бакчалар аша бата чума ничек басуга чыгып чапканын хәтта үзе дә абайламый калды.